Милли моңнар. Габдулла Тукай. Ишеттем мин кише, берәү җырлый. Шен безнеңче матур, милли көй. Башка килә уйлар төрле-төрле. Әллә нинди зарлы, моңлы көй. Өзелеп кенә әйтеп бирә. Татар күңле ниләр сизгәнең? Мискин булып торган 300 елда. Тәкъдир безне ничек изгәнең? Күпме михнәт чиккән безнең халык. Күпме күз яшьләре түгелгән. Милли хисләр белән ялкынланып. Сызылып чыга күңләнең. Хәйран булып җырны тыңлап тордым. Ташлап түбән дөнья уйларын. Күз алдымда күргән төсле булдым. Болгар һәм Агыйдел буйларын. Тезелмәдән бардым җырлаучыга. Дидем, кардәш, бу көй нинди көй? Җавабында милләттәшем миңа: бу көй була, диде. Әллүки!